караушысы Руслан Харисов. Xayrli kish tomoshachi, xayrli kish Qozon. Xayrli kish televizor qarovchilar, xayrli kish Tatariston, Tatar yumorun suygan kishilar. Esenmisiz? Dostlar, nihayet Zur festival oyunu da kelib жетті. Ой буы Tatar ligасы әйде шоярд hər bir rayonga келіп, hər bir rayonda Tatarlarını жиып, oyun yosap, hər bir rayonda жеңушіні bilgilep, onlarını bugün Qozonga Zur festivalga шақырды. Mine олар sizning qarşınızda. Alqışlağız toqimlarni o'z rayonlarında ilk humoristlar. Ing tike humoristlar mында, ing tike tomoshachi mında, hem tike tomoshachi o'rtasida kimdir tog'im bor. Endi albatta ul ing tike jüri a'zolari. Kim bugun jürida? Hozir shoq qotasiz. Birinchidan Tataristonning shoyanlar ham topqirlar klubining yetakchisi, o'zi Tatar kvenda ko'p topqir chempion bo'lgan. Әлі bit aning bugun tug'an kuni Ramil Agdeyev. Ramil, shab tug'an kun вообще. Ko'pmi tug'anlaring sening? Или xotin yo'g'indanmi bu, bilmayman. Да, шеп, молодец, Рамил. Шулай ук бүгін жюрида Рамилнің туған күніне мақсус келді. Ресейнің эстрада һәм Татарстанның халық жыршысы Зейнеп опа Фәрхетдинова. Шулай ук бүгін Рамилнің туған күнін олып барашақ. Кеш белен бәлкім шулайдыр. ТНВ каналының олып барушысы, ол хақмын, қаман олып барасың бейді, все нормально. ТНВ каналының олып барушысы, Айвас радиосы телеграм каналын бұлдырушысы, хаминді әлбәтті олыштырғысыз деп әйтерге бола. Айвас Садыров! Ең олдан біз видео қарадық. Чемпионнар турында һәм бу егет анда булды ул видеода. Чөнки әйдә шоярдың 2019-2020 елларның чемпионы беренчедән 5 бармак токымында уйнады ул, капитаны булды. Күптән түгел генә СВОдан кайтты каникулга дип әйтимме. Каникулга ял итәргә әз генә КВН белән КВНга шумырга, шулай ук КВН әзірлігі борылғанда, ул да булышып йөрді, чөнки КВН шире белән ширли ул. Шыпшын КВНщик, шыпшын герой Ленар Галяутдинов. Так, давам ит. Все, башларга вакыт җитеп. Бәләкә генә мәгълүмат, тагын бер бик кирәкле мәгълүмат. Бүгенге фестивальда тоқымнар берничә номинация өчен генә түгел. Номинациялар инде безнең гадәттәгечә ул Гран-при, беренче, икенче, өченче урын, иң шәп мәзәк, иң шәп актриса, актер һәм фестивальнең сезонның ачылышы. Шундый безнең номинациялар, әмма дә ләкин алар номинациялар гына түгел, акчалата бүләк өчен бүген ярышалар. Акча бирәчәкбез без җиңүчеләргә, шуңа күрә мин гадәттәгечә бу концертыбызны гел тапшырубызны башлыйбыз бу сүзләр белән. Мин дә әлбәттә традициядән күчмим. Кадерле токымнар, без булдырабыз! Рәхмәт. Озатам токымнарны. Бүген без токымнарны 2 форматка бүлдек. 2 формат. Тулы формат, тулайым формат, демек командалар гадәттәгечә сәламләү бәйгесен тулайым күрсәтәләр. Һәм ярым формат дип атадык без аны. Шулук аңлашыла инде шулук тулайым форматының яртысы дигән сүз.
Күбісінше тоғын бір тапқыр айтып кетем, көп кіне бұл сәхнеге шығушы командалардың арасында дебютантлар бик көп. Бүгін мен бірінші тапқыр, екінші тапқыр сәхнеге шығалар. Шуңа көре бүтін күшігізні беріп, бүтін жонатарлар бүтін күшігізні беріп, олқышлап, қаршы алығыз, күлігіз ярым. Айдағыз әліға репетициясы біз күләбіз ярым? Күләбіз! Yok, siz мұнша ташында түгіл, әйде шойарты. Давайте тоғын бір тапқыр, күләбіз! Все, siz главное күлігіз и все, ярым? Siz күлсеңіз барысы да бола. Яғни достар, башлайбыз. Тулы форматтан башлап жіберебіз. Бірінші болып, бұл сәхнеге шығалар. Тукай районынан супер Крашен тоқымы қаршы алыңыз! Родион, біз үшінші ел шығыш ясыйбыз. Сен қоман шылу бүйіні ятлай алмайсың. Юк, вообще нәрсе әшлі ол біздің командыда? Сен нәрсе, ол бит главаның, онығы. Молодец, Родион, молодец! Сен болмасан біз мұнда тұрмас едік. Точно. Нәрсе, башлайбыз ма енді? Кеттік! Қойда! Олға, Владислав, олға. Мәлекесте прослушка. Исенмісіз? Әйтіңізелі, нәрсе сіздің наушникта ойнай? Сигма бой. Астағфирулла. Исенмісіз? Әйтіңізелі, нәрсе сіздің наушникта ойнай? Сізге нендей құлақ керек? Оң құлақ мы? Сол құлақ мы? Әйдегіз, оң құлақ. Оң құлақта менің. Мен яратам сені Татарстан. Сол құлақта. Я русский. Неше қалай болып шығасың ол? Шынки, мен Крашен, я иду до конца. Крашенше собан туй. Келегіз, сатып алығыз, попкорн, сладкий вата, шарики. Біздің олда да өз супергеройы бар. Құтқараға сұлтын ұрлайлар! Рәхмәт сиңа, бүрәнемен! Крашеннер индийский кино түсірселер. Рөллерді разбойник рөлінде Жагур, ол Крашенче Егор. Сәйер егет Карамзин Порфирий. Юморка рөлінде әтәш біледі Тауқның баласы. Окружной округ Токаевский район, штат Меликес. Біздің күндер. Тоталдың ма? Сен масленица күні бүтін менің құймақларını ашап бітірді. Тұқта, бүгін Пасха бит, юмырқа ашарға керек. Қоян сенің мұндай матур юмырқа? Меңа аны мама бояп берді. Мен да мама мұндай бояды. Демек сен менің. Брат! Брат! Сіздің алдыңызда Супер Крашен командасы еді.
күчле алкышлар Тукай районы супер крәшин. Менә шулай әкренләп крәшиннәр күбәя бара. Әйдә шаярттам. Дәвам итәбез. Хәзер инде рәхмәтләр укыйм мин. Әйдә шаяр татар лигасының оештыручыларына рәхмәт. Сез инде алкышлыйсыз, мин укыйм, гадәттәгечә. Рәхмәтне әйтәбез, бергәләшеп Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссияга зур рәхмәт. Шулай ук рәхмәт оештыручыбызга Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы һәм Татарстан Яңа гасыр телеканалына зур рәхмәт. Карагыз безне. Шунда. Киләсе токым бик нык каламбурлар ярата торган токым. Хәзер барысында аңларсыз. Каршы алыгыз Казаннан Суган кстеры. Суган кстеры. Казан, сәлам, сіз әзірме? Киттік! Biz halal cemşi halal gangster İsim atı şıram kişa güne tapıl hamster Belesiydi koydu ol Amsterdam Biz kildik bunda Konstantinov kıdam Her biri bizde ağa Tatar şakon Sizi kolığız nindi Munda bizning don Suğan Ayvallah! Selam selam Biz Suğan sır takımı! Kittik! Күз алдығызға кетерігіз. Молла ашқа дұрыс китап алмаған. Сыйыр. Сыйыр неші кетті? Mu Дұрыс. Доңғыз. Ой, офуйтегіз! Астағафирулла. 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 Доға. Кім оқи білі? Мен оқи білем. Оқиындық, китапны ұнытқан бет. Күз алдына кеттерігіз. Шин иратвар кебеті. Исәмлісіз, сіз нәрселер сатасыз. İsemsiz Bizde mıda zor asortiment Bütün әйберләр бар Менә bir замоккада ярамый торган ачкычлар Нәрсәгә инде алар? Ничек инде? Һәрбер иратның гаражында булырга тиеш инде ул. Анса енді. Кирәкми, тагын нәрсәләр бар? Менә чуалган кармак. Ансы нәрсәгә? Ничек инде? Балыктан котырып кайтмаска, уже барганда ул кармак чуалган була. Юк, кирәкми. Монсы нәрсә? Монсы әтиләрнең сүзлекләре. Сөндірме, қарим әлі мен аны. Мен сенің көбік ешіңді. Ұлым, сеңа неше еш әлі? Кирәкме? Юк, монсы тошы кирәк түгел. Енді сен дөресінде, сен хақлымында. Менә мен сенің яқлым молодец. Но помидор урынына қияр әйбәтерәк керер, конечно. Кімсің бу? Менме, яхшы шишәдәш. Кирәкме? Юк, кирәк түгел. Алайсам мен Руслан қырына. Руслан! Менә сварка каскасы. Моның лямкасы қоясың? Никсән ләсә ул лямка, син барыр байыш исен бит. Ринат, нәрсә булды? Бабайны искә төшердем. Ул шулай итеп сукыр калды бит инде. Сезнең белән Суган сыртакымы иде. İktibарыгыз өчен Рәхмәт. Барысы да яхшы булыр, минем язмыш миннән торыр, матурым да. Алкышлар Суган кстеры. Менә шундый. В общем, әйдәгез, каршы алыгыз, киләсе шулай тулы форматта чыгыш ясаучы токым Этнедән Этне шутниклары. Каршы алыгыз. Безнең яшь йөрәкләр каракай тәмлеме бергән иреннәр карама берсеннән. Хәерле кичләр. Нәрсә, көтмәдегезме? Без килдек. Юк, уйламагыз. Пацанки шоу катнашучылары түгел.
Biz etne şutniklары. Туктагыз, безнең командада Жеуит Шакировның малайы нишли ул? Искәндәр? Kızlar, yo, min bit ул түгел. Yo, әти сәлам. Ярар кызлар, башлыйк. Бу якка яме? Бу якка. Жиңи дисәң кызлар бар, җырлыйм дисәң җырлар бар. КВНда уйнар өчен ярый әле дуслар бар. Алар күрдек алмадык, гөлләр күрдек эзмәдек. Әтнәбезне яклар өчен җырлар яздык түзмәдек. Чөнки biz Әтнә шутниклары! Biz авыл хуҗалыгы техникумында укыйбыз. Ләкин үз теләгебез белән түгел инде. Әти-әниләр кушканга һәм киләчәктә алар безне менә шулай күрә. 1 тонна будай әтнәгә, 5 тонна арчага, 15 тонна әти-әнигә авылга. Күз алдына китерегез Әтнә паркында булган хәл. Ярар инде, ашагыз, жәлләмим. Бабай кайфует. Алло, Газинур, ничек саулыклар, кәефләр ничек? Ярый. Иртәнге ашка кәхвә, обедта тукмаш белән устрицы, кичкә экзотик фрукт папайя. Кызлар турында әйтәсе дә юктыр инде. Теге елны трактор бәргәч, бер атна больниста яттым. Бу юлы Mercedes Benz бәрде. Дубайда кызынам. Папайя алып килегез әле. Ахырдан нәрсә дибез? Бик зур рәхмәт, бик тәмле булды. Алай түгел инде. Бик зур рәхмәт, мөнча хөрмәтенә. Анысы да түгел. Төпле аягым белән кызым, авызым балда май булсын. Нишлисез соң сез? Хөрмәтле жюри әгъзалары, аңлагансыздыр инде безнең авыл кызлары икәнен. Башыбызда туйга йөрүдән, ашап эчүдән, мунчага керүдән башка бер әйбер дә юк. Бераз дөньяда күрәсе килә инде. Шуңа күрә без сезнең белән саубуллашмыйбыз. Киләсе очрашуларга хәтлек. Сезнең белән Әтнә шутниклары! Кайда жабу болытлар, кайда бетә юллар, кайда әлегә бездән киткәч урамдагы малайлар күреп булыр. Әтнә шутниклары! Ага. Ярый, devam edemiz dostlar. Hazır biz күшәбез. Бу безнең тулы блоклар булды, тулы чыгышлар булды, тулы визиткалар, тулы сәламләү бәйгеләре. Хәзер ярым форматка күшәбез. Һәрбер токым бер артлы чыгып үзләренең исемнәрен әйтәләр. Тиз арада әзерләнгән кызыклы мәзәкләрен күрсәтеп китәчәк. Шуңа күрә бер шундый зур блокны каршы алыгыз. Көчле алкышлар белән һәрбер токымны башлыйбыз. Ярым форматлы блокны каршы алыгыз. Сәлем калса! Сәлем! Сезне күптән сагындык без, килеп җиттек Казанга. Җиңү яулап кайтып киттек, алдан килде команда. Сәлем! Безнең
шәһәребездә гаилә паркы бар. Біз сезгә аерылышканнар өчен парк ясарга тәкъдим итәбез. Тек сез әзерме? Әзер! Димәк, Алга! Хоккейда булган хәл. Кара Алисимның шапкасыны бобердан ясалган. Кара Алисин моңа тишек штан белән йөри 21-нче гасырда. Хөрмәтле җанатучылар, бүген безнең матчта бик зур кунаклар. Салават Фатхетдинов һәм Җавид Шакиров. Кия күбәләге гаиләдә була торган хәл. Матурым, кайчан син инде миңа шу баласын? Өйдә ашарга юк. Дуслар, сезнең каршыгызда Алга командасы иде. Kuşan keşkine, bakın güneşine, yıldızlar kuşağına, jilde yaşam. Kuşan keşkine, Vitaminime bergine. İsənmisiz? Biz Zey komandası. Безнең шәһәребез иң сөйкемле, чөнки без бит ул Зай. Туктагыз, андый мәзәкләр белән җиңеп буламысың? Минем бит авыл артиллерия бар. Бәлки авыр артиллерия? Юк инде, әйтәм бит, авыл артиллерия. Бездә бит танылган команда Зей әбиләре бар. Как раз и бишел тратан. Selam balalar. Сәлам әби. Ничек анда әйдә шаяртта? Көләләрме? Әйе. Ислам Харисовны әйтәм, сакалын тараганмы? Кая? Залны күрсәт әле. Сезнең уен Зәйдәме әллә? Юк әби, Казанда. Безнең залга ошаган бит. Зәй Казаннан ерак китмәгән икән. Әйе. Балалар, әйдә шаяртта җиңер өчен кызык мәзәкләр кирәк һәм дуа кылырга кирәк. Юк инде әби. Әйдәгез, әйдә, киреләнмәгез. Дуа кылабыз. Я Раббым, бу яшь командага көч-куәтеңне, ярдәмеңне күрсәт. Тел ачкычларын бир. Айваз Садыров жюрига килмәй калсын иде. Тыйынлы эфирларында Зей командасы гына калсын иде. Рамил Агдеев сос смайлик куйса, үзе Зейгә күченеп килеп яшәсен иде. Амин, амин, амин. Мин анда сумкага мәзәкләр тыгып җибәрдем. Әниеңә күрсәтмәйәме? Ярар. Пока-пока. Сезнең белән Зей командасы булды. Рәхмәт. Сәлам! Сезнең белән Татма командасы. Юк, спонсор булганга түгел. Ну, исемне уйлаганда ашыйсы да килде инде. Кызлар, малайлар, мин үзе кызның командагызга алыгыз инде. Ландыш апа, а не то, что КВН ул яшьләр уены. А ничего, то, что мин трендларны әйбәт беләм, әнә карагыз. В старом доме на обочине 3 цветка, 3 дочери, Аманда, Линда и Роуз. Рисовали акварелями
Исәнмесез? Ике хәлле генә малай бирүче керек әле, пожалуйста. Ну бездә әйдә шаярт баран. Ну ярар инде алыгыз. Киттек. Вау, син кем? Мин Сигма Баулин Камил Бакментанис. Может, бадминтонист? Юк инде. Мин ракетка белән кызларга сугып йөрим. Сәлам, Азалия. Сәлам. Син яхшы бәрән кебек әйбер шуткансың. Бүген кич белән нишлисең? Белмим. Может, дискотекка бар? О, әйдә. Только син түлисең, мин просто акча җыям. Ого, машинага? Юк инде. 18 тулгач энергетикага. Исәнмесез? Тагын ике генә малай бирүче керек әле, пожалуйста. Нишләтәсез сез аларны анда? Корбанга бәрән шала идек. Тагын ике тәпин тотып торырга кеше кирәк иде. Юк, башка беркем бер каяда китми. Алайса башлыйбыз. Авыл мотыл комбаты. Нигә син почтальонны кыйныйсың? Нигә безнең кыймага шупшар тутыра? Шупшар түгел бит ул гәшит. Марат Клубниканың кечкенә чагы. Әнәй, безнең инде ниятә эшкә барма. Җиләк ашыйсыңмы, җиләк? О, җиләк. Сезнең каршыгызда татар мәктәбе иде. Кыскача татма! Татма Казанда. Татма Казанда? Әйе. Яхшы әйттең. Рәхмәт. Bugün biz tegeni sahnede Dur tatarın karşınızda güldüremiz sizni de Bu oyunu biz yengemiz güldürmüşe sizni de Selam! Sizin karşınızda Tegeni komandası. Tegi yılın şalıda sızırığa öğrengen. Hazır full talatta bitti indi. Başlayıbızmı? Gittik! Motorik! Көз алдыңызға кетіріңіз, физика дәрісі. Так, оқушылар, все, физиканы башлайбыз, егіға әзірленеміз. Менә біз сынып белән сөйләштек тә, физикадан неге бирмейбез дип. Шындап та! Everybody, you! Күлмәк моторик! Көз алдыңызға кетіріңіз, малай ақ аяқ киім алған. О, мұнда погода жиппері, ярар! Sizden bilen Tegeni komandasıydı. Rahmet! Чик-чикуля, чёткая девчуля, чак-чак натуре, одета по фигуре. Қазан, сәлем! Сіздің қаршығызда Чикулилар командасы.
Әйдәгез, мен сезне команда белән таныштырып китим. Менә бу Тимирлан, сейррәк малай, конечно. Тимирлан, нәрсәгә сиңа тастымал? Мен 3-нче көн мунча кирдем. Ник шушы 3 көн эчендә тастымал иргә урын таба алмадыңмы? Юк, безнең битидә ишекләр куелмаган. Кызлар, егетләр, аңлатың әле миңа. Нәмәгә безнең исемебез Чикулилар? Ну, Тимирлан, син үзеңә күрдеңме соң? Кофтың алсу төсендә, тастымалың тоже алсу төсендә. Мондай нинди исем кушыргасың? Самцыймы ни? Нәмәгә сразу самса? Миңа бит эшпошмаклар ашай. Ну тогда әйдә киттек. Эшпошмаклар артыннанмы? Юк, миниатюрларга. Опак булын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Кошалмаган. Барбершопта булган хәл. Исәнмесез, чәч кистирәсезме? Әйе, утырыгыз. Паспорт. Нәрсәгә? Мин бит чәч кистирәгә килдем. Карыйсым килә, анда да шундый куркыныч микән? Улым? Әти? Жүләр, синең исемең улым, менә бит язылган. Нурлыев улым Алмазович диелгән. Минем әтәне специально шулай эшләде, исемне ятламасын өчен. Опак булын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Кошалмаган чакларында. Сезнең белән Чикули, Микули, теге розовыйлар командасы иде. Сине беркем дә аңламый. Зато безнең кураторыбыз бик яхшы аңлый. Сезнең Шикили, Мукили, теге Букилилар, теге әллә нинди розовыйлар, алар вообще нолие. Ә сезнең каршыгызда Чикили, Микили, Букилар, теге розовыйлар инде. Без вообще ноль. Рәхмәт. Жазмышыңа бәйлә, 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 бәйлә. Жазмышыңа бәйлә, бәйлә, бәйлә мине. Йөрәгемне яндырмагач сию була мине ю. Хәстер-дәрдәйдә, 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 хәстер-дәрдәйдә. Сәлам, Казан! Без Биктау районынан Иң матур кызлар командасы. Сез матур кызлар, ник шаярдасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Мәктәптә булган хәл. Исәнмесез, Камил Әдәлевич? Хәлләрегез ничек? Иртәгә дәрес буламы? Исәнмесез, кызлар. Сез ниченче сыйныфта? 6-нчы Б. Ярар. Сау булыгыз. Камил Әдәлевич качан озак барып җитә. Әйе. Сез матур кызлар, ник шаярдасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Биктау окулисты. Бу нинди хәреф? О. Бу нинди? Ш. Нинди хәреф? Б. Бу? И. Сез матур кызлар, ник шаярдасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сезнең белән Биктау районыннан иң матур кызлар командасы иде. Рәхмәт! Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Әйдәгез, көчлерәк алкышлар бирик. Ярым форматта чыгыш ясаган яшь командалар сезгә ошадымы? Әлбәттә. Так, дәвам итәбез, дуслар. Хәзер инде без тулы форматка күчәбез. Киләсе токым, мин бер юлы әйткән идем инде, без барыбыз да беләбез ул Крәшеннәр, ул инде теге бренд, име? Барыбыз да беләбез Крәшеннәрне. Әмма дә ләкин хәзер Крәшеннәр әз генә ребрендинг ясадылар. Каршы алыгыз! Крәшеннәр җыелма токымы! Алкышлыйбыз!
кіші ир-ат кім утыра. Младший лейтенант Галяудинов Ленар Була. Смирно равняйся, больно. Смирно равняйся, больно. Сәлем Қазан! Ну қызлар, нешегенде сіз Ленар абыны білмейсіз, Ол бит Мамадышта ең бүйік стенаны тізген кіші. Нинди стена? Міне қарағыз. Ну қызлар, жиылдық һәм киттік! Көз алдына кетіріңіз, крашіндер бейремде. Тілеклеріңні тіледі, үршанларды. Қоштық тезірек священник көргенші. Ақ сиренлеріні көрдім, сирен махаббат кәтірдім, сирен шешкелері аша, сиңа тәкіялер үрдім. Ақ сиренлері... Көз алдығызға кетіріңіз, психолог табылған хәл. Мұңсу була көңілеріме. Көптеннен ме инде сіздің білен бұл хәл? Яшлігіме қойтуларым. Зато заллар жиясыз. Нанысы шылай. Ақ сиренлеріні көрдім, сирен махаббат кәтірдім, сирен шешкелері аша, сиңа тәкіялер... Ну, ахырдан қызларческая, лирическая. Кішкені жүйдім мен бек өппес, қайшан менде болар екен пресс. Алты жеткеш холодильникні ашам, қызлар яңа джинсыға мен сыя алмам. Шоколадлар, тортлар түшлеріме кірі. Сіздің қаршыңызда Крашнер жылма командасы еді. Рахмет, достар! Алғышлар, Крашнер! Devam etemiz. Tigi сезонны чемпион кім болды білесіз бі? Естігізде ме? Дилу сулы. Татфак мұнда бар ма? Татфактан қыз. Бар. Міне, тigi сезонны чемпионны болды біздің Дилу сулы. Әмі дәлекін Татфакта тоғын егітлер бар екен. Біреу гіне түгіл. Шуңа көре қаршы олығыз. Филология һәм мәдәниет ара бағланышлар институтынан Татфактан демек. Шәлпәрәймәс егітлер, қаршы олығыз! Чакарасы келә, чакарасы келә, чакарасы келә, чакарасы келә, чакарасы келә. Барығызға да сәлем! Сіздің алдығызда шәлпіреймәс егітлер һәм біз Татфакта! Татфак, лейди. Әйдәгіз, танышып кетейік. Бұл Айзат, ол сабадан һәм ол һәр шараға никтір 2 урын алып бара. Егетлер, меңа ана көрнәме? Әлі Айзат яна тағам бар бұш орын бар? Айзат, дұрыстан да бұл орын кімге? Мұнда тұра бейт қызым тұра, нешісіз сіз? Сенің қызың yok бейт? Бар менің қызым бар. Аяғына басасың! Біз башлайбыз! Чакарасы келә, чакарасы келә, чакарасы келә, чакарасы келә, чакарасы. Көз алдығызға кетірігіз су анасы русалка кебітінде. Исәнмесез, миңа 1 литр энержи һәм чипсы.
Бұл икра білән бет, менің икра өзімде де бар. Ана, тегісін берек күзен. О, скрабым. Чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла. Көз алдыңызға кетіріңіз, Қазанда Үшкіру университеті ашылғаш. Так, болашақ үшкірушілер қайырлы күн көз тимәсін. Көз тимәсін. Так, түкіруллин. Ешін текшірәбіз, түкір әлейді. Ох, егітлер, мұнша әзір кеттік мұншаға. Айда кеттік! Чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла. Көз алдыңызға кетіріңіз. Боздағы банкалар диалогы. Ну чё? Яптылар? Сені де яптылар мыны? Яптылар шу. Чё? Ну ничего, бұлғалай. Атты. Әйтті меніңа шекерні көп салмады. Ерікті, ну чё там? Лечо, жетті инді. Чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла. Подъездағы бір хал. Айзат, сәлем сүйіне, олың туы білән шын көңілден құтылайбыз. Рахмет. Тұқта енді, тұқта. Мұны бет юырға керек. Юдық инді біз аны. Ваннада сабын білән әйбәтләп. Егітлер, әйттім, ертәрәк келерге керек еді бізге. Сың, қазір бұлар білән әсәшейбісің? Әйдіңіз әлі, мұйшаға барайық ба? Чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла. Сізнің білән шәлпірәймәс егетлер командасы еді. Шәлпірәймеше яшагыз. Келесі ұшырашуларға қадар. Чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла, чакра сыкыла. Алқышлар татфак. Күшлеррек әйдегіз егітлерге яңа тоқым. Яңа тоқым. Әйдегіз Қазан дәулет аграр университетіннан зиян ғына тоқымы. Қаршы олығыз! Сәлем Қазан, сіздің қаршығызда аграрныйдан зиянғына КВН тоқымы. Әйе, бары тек біздің командағына бұл фестивальға мәзәклеріні қопшықлап ташыды. Алар арасында әлі әзірек бәрәңгі де әләкті. Ну, ансын өзіге шөпләрсің де шында. Біз аграрныйдан, ләкин біз агрономияны білмейбіз. Шын айтабыз, күтуға практикаға жіберген сайын сыйырлар бізге қой бұра деп бұрып қайтарып жіберелер. Егітлер, мен өзіме яңа медсестра костюм алдым. Нешік сізге? Әші бір қысы сиға нәрсәге. Медсестра костюмы түгіл мені бұл әті күтуге нәрсе киіп кеткен соң. Сіз бізні колхозникларды ойламағыз. Бізді универда әлләнінде технологиялар бар ол. Мәселен, міне көптен түгіліне үр яңа энергосберегайші лампылар үлділер. Янып шыққан лампочка энергосберегайшы түгіл бейді ол. Ну, алайса, ишіктен кіруге зур металы детекторлар һәм бик көп турникетлар бар. Сейдеш, алар қазір бүтін жерде тұра. Ну, лапаста түгіл бе? Кішіге сөйлемейінді аны, миниатюраларға көшік. Күлмәк матур икән, йөзләрең шибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә икән. Күлмәк матур икән, йөзләрең шибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә икән. Күлмәк матур икән, йөзләрең шибәр икән, йөрәгең. Әбекеш білән мұншаға кіреді, жинәрін ұшырата. Так, предоплатаны картыға көшірәсі.
Договорны соңырақ төзербез. Хәзер кыскача инструктаж. Тортырга ярамый, кызлар йөртәсе түгел. Менә монда 48 кеше юынган кайнаган су белән продезинфицированный 2 мунчала. Шампунь белән әкренрәк ул кайнар, жынсыз кала күрмәгез. Кырыннам дисәгез, тәрәзә төбендә шестерканың боковой көзгесе. Менә бу кырынгыш белән кырынасы түгел. Ул кашыныр өчен, аның белән мәрхүм бабай идән такталарында эшкәрткән иде әле. Кстати, аны күрсәгез сорарсыз әле, кая микән аның заначкасы? Кая сезнең 4-нчегездә бар иде түгелме? Кем әле ул? Марат Яруллинмы? Ул җен түгел бит, ул шорт. Так, квартирант бокага тимәскә, ләүкә астына эшләрегезне эшли булмагыз. Бока каргый. Чыгып киткәндә ишекне бикләгез, әнә теге чүпрәкне кыстырып, ныгыттырып итеп куегыз. Үзегез генә түгел, мунчаны суылтып бетерәсез. Әбекәй, салкын тиеп ятмыймы син анда? Стәгъфируллаһ, чыннан да истидеме соң минем башыма? Нишләп? Соң мәрхүм бабайның тавышы бит. Фәнис, тукта, заначканы кая кашырдың? Күлмәк матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә икән. Күлмәк матур икән, йөзләрең чибәр икән, йөрәгең эшли икән, мине көтә икән. Соңгы вакытта Казан шәһәрендә күп кенә халыкара мәҗлесләр үтә башлады. Һәм Путин белән Трампның очрашуы да Татарстанда узарга мөмкин. Күз алдырыгызга китерегез. Белый дом, овальная комната. Хөрмәтле президент, сезгә Татарстан буенча специалист килде. Кертегез. Кемсез Трамп Нургалиевич? Кем? Сезне кем дип атыйларсың? Яра, Трамп абый буларсыз. Игътибар белән тыңлагыз, бөтен әйберне аңлатып бирәм. Аэропортка төшү белән сезнең бөтен кеше белән күрешәсе булачак. Ике куллап, обязательно 3 тапкыр менә булай селкетегез. Аннарысын урамга алып чыгып, сезгә зур шәкшәк белән сезне каршы алачаклар. Һәм мин аны ашыйммы? Юк, аларда ураза. Аннары сезне сарыкчы аларга алып барачаклар. Бармасам ярыймы? Борчылмагыз, сез хөрмәтле кеше буларак сезгә сарыкның аңа аякларын тоттырачаклар. Арткысын? Артка аякларын борчылмагыз, аларны балалар тоталар. Аннары сезгә татар җырчысы Айдар Галимов җырлаячак. Аңладым. Башкортстаннан. Аңламадым. Ну, сезнең өчен теге мексиканецлар кебек инде. Яратмый мексиканецларны. О чем и речь, о чем и речь. Аннарысын сезне ат чабышына алып китәләр. Күз алдыгызга китерегез. Ат чабышында беренче киләсез, атыгыздан төшәсез. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне? Шалтыр берне атның күтенә, китте ат басып уйлап тык-тык. Эх, нинди ат иде, вреп ушул. Аннан соң нишибез соң? Аннан соң сезне үйгә алып керәләр һәм өстәл артына утырталар. Анда инде урынныгызны үзегез сайлагыз. Бар диван, анда утырсагыз, йөзегез менә шулай яртылаш кына күренеп торачак. Бар 2 урындыкка куелган токта. Ризык идәнгә төшә икән, аны күтәреп аласы булачак. Тапмасам? Тапмасагыз, ни тапкан кыяфәт ясыйсыз. Аннары сез урамга чыгасыз, перекур. Анда сезне папиростан саргайып беткән мыеклы Фәрид абый каршы алачак. Шорт с собой, бир әйдә бер тамны сигаретаңа. Мин барыбер бер нәрсә дә аңламадым. Ярак, аңларга кирәк биде инде, китер вакыт җитте. Чыкканда эткә бер кисәк ипи бирәсез, киткәндә обязательно пипелләп китерә кирәк. Һәм 2 тапкыр менә булай кулыгызны селкетергә унытмагыз. Булды Трамп абый. Эшләремә динһары күрмә. Сезнең каршыгызда Казан Дәүләт Аграр университетының зыян гына такымы чыгыш ясады. Рәхмәт! Булып өсләрендә булып, яудын яумагын, үкенерлек ярлар. Әйдәгез көчлерәк алкышлар, өр-яңа такым! Казан Дәүләт Аграр университетын зыян гына дип атала, истә калдырыгыз. Без дәвам итәбез. Хәзер без күчәбез тагын бер теге зур блокка. Ярым формат блогына дип әйтимме. Һәрбер команда шулай чыгып, исемнәрен әйтә, сез аларны көчле итеп
Алкышлап каршы алыгыз. Әйдәгез, дәвам итәбез икенче ярым формат блогы. Каршы алыгыз. Bizdekiler sahnede, bizdekiler sahnede. Eğledi bir de, bizdekiler sahnede. Biz şayarda yüreğine. Bir de biz, bizge borçsuz etmegiz. Rehatlenip geligiz. Ozan! Selam! Dostlar, mine yazlar da җитте. Тиздән ил белән без барлык халык бер-берсеннән көлә башлый бит. Нәрсә синең тегенде икәнен белделәрме әллә? Нәрсә сөйлисең син? Минем җүләр икәнемне бары тик без генә беләбез. Беренче апрель җитә бит, җәмәгать. Алайса синең артың акка уялган. Синең әтиң төрмәдә утыра. Нәрсә сөйлисең син? Бу көлке түгел. Бу көлке булмаса, хәзер көлке күрсәтербез. Киттекме? Киттек! Бакчаларда чәчәк атса, син улыктар бергә. Бакчаларда чәчәк атса, син улыктар бергә. Паркта булган хәлләр. Күзеңне ачып йөре, Моторым белән эшлә инде. Берәр нишлә инде. Сальто. Бакчаларда чәчәк атса, син улыктар бергә. Бакчаларда чәчәк атса, син улыктар бергә. Унда сине көтәм. Урман кисүчеләрнең дә төрлесе була. Бакчаларда чәчәк атса, син улыктар бергә. Бакчаларда чәчәк атса, син улыктар бергә. Унда сине көтәм. Сезнең өчен безнекеләр иде. Рәхмәт. Ярсу йөрәк безнең тәндә, чиксез куәт безнең җанда. Хәерле кичләр, сезнең каршыгызда Яратам такымы. Ярый, танышып китик. Бу Чулпан. Бер синең моторың бармы? Да, о. Әйе, фисташка бер капшык шис тартылган бүген кичкә. Все, давай, көтәм. Аңлаганыгызча, ул безнең теш табибы. Әллә, тизрәк, вакыт бар, акча, вакыт. Бу Сәрбиназ, ул безнең психолог. Сез беләсезме, Рамил Агдеевның галлюцинации? Нишләп алай? Менә үзең кара. Алина әйдә тизрәк, регистратурада түгел бит. Без монда булай гына килмәдек. Без сезнең амбулаторный карточкаларыгызны җыеп килдек. Узын сүзнең кыскасы шул, безгә бүген урын бирмәсәгез, табиблык сирен саклап тормабыз. Бу хәл барыгызга да таныштыр. Врач бармы монда, врач? Бахилларны кигез. Бахилы. Мен тут тұрып. Ничә сум соң ул? 20. 20 һәм машинада бар иде. Нәрсә булсын инде? Машинада да юк. Ну, урамда чыгытмаган бит инде бар чыгып кер. Урам. Ник бахил шулай кыйбаты? Ну, инфляция. Булды, таптым. Нәрсә таптың? Бахилысыз, больниц таптым. Операциядан соң булган хәл. Ну, ничек үтте операция, доктор? Бик шәп үтте, бик шәп. Барсы да яхшымы? Син килгәндә 2 борын белән килгән идеңме ул? Юк. Яра бар тагы бер атна йөреп тора әле.
Sizning qarshingizda Qozon meditsina kulliyatidan yordam taqimi edi. Rahmat. Yasu yürek bizning tanda, cheksiz quvvat bizning jonda. Bizni qizlar. Oltin, oltin. Oltin, oltin. Men oltin, oltin. Oltin, oltin. Lolly boy. Do you wanna be some noise? Kızlar, jirg'iz bitta ma'nali kelib chiqqan. Yarar yigitlar sporlashmaymiz, biz boshlaymiz. Bik qunchoq qiz. Qora nindi motor chechak. Ha, siz. Nishliysing endi bu bit chachakkina. Xacha. Sen shunday motor ekan. Har oilada degustator yashay. Atay, kelali, qobib qorali, ashimadimi? Achidi. Qo'yin bilasan. Sen qo'ya. Menmi? Men aktivirni ugalazlayim. Bizni qizlar. Altın, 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 altın. Men oltin, oltin. Altın, altın. Qadrli tomoshabchilar, biz o'zimizning chiqishimizni shul big zo'r ma'noli jir bilan boshladik. Shunday zo'r ma'noli jir bilan biz uni tamomlaymiz. Sizning oldingizda shigish yasadi. Shinchikulalar. Oltin, oltin. Oltin, oltin. Men oltin, oltin. Selam Qozon. Sizning oldingizda Chuprali rayonundan studentlar qaymog'i komandasi. Selam. Ko'chamiz miniatyuralarga. Ketdi. Chuprali yigitlarining tovushi eng seksual tovush deb sanaladi. O'tqa salma zinhar. Sen meni suv kabi chachiratib otasing. Uf, motorkayim seskandirasing. Men seni birinchi topqir ko'rgachansing. Etskin yiqlamadi. Tindegin. Yo'q, tinlay yiqlamayman. Kunduz yiqlab bo'lmaydi. Kunduz yiqa kelmay. Qarali. Yilgada apqishlar. Цыпыр-цыпыр yilgada quyunalar. Әтсигендірдәгі яфракларында тикіркәнләр үзләрен жырларын тикірдәтәләр. Чишме ага диярсең. Утка салма зинхар. Әйе деген. Мен трамвай водителі, ул рельстан йөри. Нитек меселе Чупралига 500 сумга етиме? Утка салма зинхар. Yara, siz anlavansızdır indi. Biz Çuprali mişərləri. Şuna görə mən sizə tағы bir sək söyləb getdiyim. Çəçəkli çəyniklərdən, keçirkənlər içində, çəylər içib oturabız, bala çağalar bilən, keçkinə bıçaqlar tutub, kuçat pıtları kesib, çıpır-çıpır çəy içib. Senin sürevlerin bu sakmında aşak kili başladı. Kırsak bıgırdı ucu. Söylerge eşitti. Yarar alaysa, bizning tamam. Rahmet Qozon. Kızlar altın kebek, sirek buva. İktaşlığa ağır tügül yaşarga bu dünyada. Ko'ngilda qora burhan. Selam Qozon. Biz oğul balları, g'oji oğul balları tugil, ship-shit oğul balları. Kütüden qo'ytqanda gil etini üstürep qo'ytabız. Bizning kunda saban to'y, internet tutmaganda bo'g'anaga minamiz. O'zimizning region mashinasini ko'rsak, ortidan shodlanib yuguramiz. Narsa oğul balları, boshlaymiz-mi? Boshlaymiz!
дәрес вакытында. Балалар, кем туган телне язган? Бу. Дөрес. Кем мумуны язган? Бу. Дөрес. Кем Менделевскийга нигез салган? Тегеләрнең берсесе. Кемнең әтисе мәктәпне ремонтларга акча бирде? Сезнеке. Әйе. Hörmətli jüri, 6-cı sezon Əйдә Şayar үткәрелә. Менделеев шәһәренең бер кашанда сезонга үткәне юк. Алыгыз безне. Менделеев шәһәре күрсәтер әле. Без авыл балалары! Made in Tatarstan. Сәлам дуслар! Сезнең каршыгызда Әйдә Шаяр гүзәлләр командасы. Бу безнең гүзәл, ул молодец. Юк, мин активист. Ну гүзәл, синең кесәңдә активированный уголь яткач, син активист дигән сүз түгел. Туктагыз, бездә бит тагын гүзәл бар. Гафу итегез, сынга калдым. Син кая идең? Без бабай белән карта уйнадык. Җиңдеңме? Менә кара, җиңдем. Ну все, барысы да танышланды. Башлыйбыз! Başında kellep üç, ayağında şabata. Başında kellep üç, ayağında şabata. Şabata giygen yigitni evledik yarata. Кыскаш телектен дә кыскаш телеге булган булса. Балалар, барыгыз да өйрәндеме? Әйе! Кем миңа сөйләшүр әле әсәрен? Мин. Яхшы, кем миңа сөйли Ромео белән Джульеттаны? Мин сине яратам. Мин дә сине яратам. Кем миңа алтын балыкны сөйли? Кем Незнайканы сөйли? Мин. Яхшы, язабыз өйешен. Пушкинның биографиясын өйрәнергә. Туды һәм атып үтерделәр, кабул итмим. Ну! Ялкаулар. Başında kellep üç, ayağında şabata. Başında kellep üç, ayağında şabata. Şabata giygen yigitni evledik. Сезнең каршыгызда Әйдә Шаяр гүзәлләр командасы иде. Рәхмәт. Bakçalarda şeşek otta sinu tutkanı birligin. Bakçalarda şeşek otta sinu tutkanı birligin. Сәхнәдә Яршалыдан 58-нче мәктәпнең эксклюзив КВН командасы. Сәлам! Мин киттем. Сорра күсенде коя киттем. Кая киттең? Айнурны чакырам. Когда тебя нет, даю слабо, уже домой не водила никого. Недавно красавчика с рисунками на теле без души, но и не того надежного. Айнур, син жүләрмәллә? Син нигә соңга каласың? Самира, син нәрсәгә мине мыскыл итәсең? Син мине кар мыскыл итсәң, мин әниемне чакырам. Әни! Әни, син кая? Мине монда инде апакча кой. Big Bulgar! Минем залда әнием утыра. Сәлам, әни! Зейнәп, әни сүзен әйтмә. Утырагыз инде, апа! Әнәгез тиң апа килгәнче. Башлыйбыз! Big Bulgar! Күз алдына китерегез. Алдагы окулист. Исәнмесез? Әйдәгез күзләрне тикшерәбез. Нәрсә күрәсез? Доктор, бу бит тәрәзә. Беләм мин. Нинди больница шундый метод? Әйдә, нәрсә күрәсең? Йорт. Ага, анда. Киртә. Ага, анда. Сарык. Сарык? Сарык! Доктор, сез кайда? Сарык бакчага кирде. Сезнең каршыгызда Яршалыдан 58-нче мәктәбеннән эксклюзив командасы чыгыш ясады. Бик зур рәхмәт!
Көчлерек алкышлар, ярым форматлы тагын бер блок безнең үтте. Әйдәгез, җитдирәк уянабыз. Яшь командалар чыгыш ясады. Хәзер инде без күчәбез киләсе блокка. Ике команда калды безнең тәҗрибәле командалар дип әйтимме. Инде тулы форматта чыгыш ясаячагалар. Әмма дә ләкин аларның чыгышлары алдыннан тиз генә рәхмәтләрне укыйм. Сез гадәттәгечә алкышлыйсыз. Киттек. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия зур рәхмәт аларга. Алкышлыйбыз, дуслар. Шулай ук зур рәхмәт Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгына. Зур рәхмәт сезгә. Баш иябез. Һәм инде әлбәттә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясы. Зур рәхмәт. Әйткәнемчә, соңгы блокка күчәбез һәм шул соңгы блокны ачып җибәрә Башкортстаннан кунаклар. Бездә кунакларны ничек каршы алалар? Башкортстаннан кунаклар. Башкорт лигасының җыелма командасы. Каршы алыгыз. Üfü Kazan Almatı, Bişkek Taşkent bir tuğan bit, Tıgını hıbını halabar, Sırtı iman, şükür itip kene yürü alan, Beştaş pan kapkan, Өфі менен Қазандың айырмағы yok екен. Нешләп? Ну, тегендәле, бындала, татардар көп. Сәлем! Бұна ишеттегізме, Элвин Грейға татар тілі хақлаған үшін Туқай премияғын бергендер. Айын бұнымын, неме әйтірге тілегейінің? Ну, шулай бұла ол, күрші халық алдында, Туңқай хаң. Так. Яра, егіттер, туқтағын әлі. Әхәд яңарақ ишеттігізме, Ришат Тухватулинға Башқұртыстанда халық артисін бергенде. Алишер, шулай бұла ол, яқшы артист бұлған. Мен тоже банда рейс. Все нормально, бұл менің команда. Һәм сәлем Татарстан! Илхам ағай, хен несек келіп сықтың ол? Мен бұл дүнияға саф, ысын, мұхаббаттан келіп сықтым. Бәлки Мұхаммедтендір. Там не разбереш сразу. Егіттер, мен сізге қарап тұрам да, мұна неме ішләйгізі бұнда? Илхам ағай, мен біләһің ме, Татарстанда өдімді яртылаш татар етіп тоям. Яртылаш татар. Казахстанда хен яртылаш казах, Кыргызстанда хен яртылаш кыргыз, Башқұртыстанда хен вообще шумо? Неме? Шаяртам, яртылаш. Хөрмәтле, әйтегез әле мә, мына нинде фестиваль ул бында? Әйдә, шаярт. Башқұртыстан, әйдә, шаярт! Радомда болған хәл. Алтынай, кім? Малай! Әй, көзәл, кім? Қыдықай! Лилияу, кім? Малай! Ей, егет, әйін кім? Мен Аист! Қайдардан, күнәліп бақардан, Башқұртыстан, Татарстан, я один такой стань, кому тебя не дам. Шулай деп, достар, көз алдыда келтірігіз. Ауыл мәктебінде ата-әсілер йыйылышы. Ой, хөрмәтле ата-әсәләр, әйдәгез қара үтәй, кемнең ата-әсәләре бында бар икән? Динардың ата-әсәһе бындамы? Бында. Яхшы язылды. Так, Юлияның ата-әсәһе? Бында. О, һәйбәт. Абына Роберттың ата-әсәһе? Бында. Так, Алтынай, шулай айтып мен туқан етесі елда қонаққа барып қайттым. Ой, үдінді біләлі, Зүлфияның ата-әсәлі мұндамы? Бында. Бұл неме ол? Ой, Алияның ата-анасы мұндамы? Мұнда, ну, ярайды, дауым етейік. Не, әйдәгіз хуңғы баланың исімен гіне үтейік та, Сергейдің ата-әсәһе бұндамы? Бында! Қайдардан, күнәліп бақардан, Башқұртыстан, Татарстан, я один такой стань, кому тебя не дам. И Башқұртстан
ағай, бәрібір қарап тұрам да, біздің сығышқа бірей нәмә етмей хамақ. Ой, қайғырма, Кәрим. Әйде телефоныңды сығар әлі. Сығар, видеоңды қабыз. Қазір құрметті тамашашылар. Әйде бүтәуді біргелеп, яме, тұрып. Әйде, байықыл. Әйде, тұрабы. Сені тата Тұрабы, қайда. Алтарларым үшін яратам. Егіттер, неужели яратпайсыңыз? Яратам. Әйде, тұрабы. Түшір мені. Все, болды, етер рахмет. Так, қара. Қазір ошу видеоға ерді алып ташлайын, біздің ғұңғы шаяртуды қояғын, қайтабыз да башылыққа көрәтәбіз, башылық білген сходу, Башқұртстан халық артисін бере, и бұны үйірі капитально. Қайдардан күнәліп бұқарыдан Башқұртстан. Әлбетте, құрметлі тамашашылар, бұл тек шаярту ғына. Әсін барлықта Башқұрт, татар бір туған. Башқұртстан, Татарстан, мәңгі мұхаббат! Мәңгі мұхаббат! Мені яратам, мені яратам, Әйдегіз күшірі олқышлар берейік, Башқұрт лигісінің жиылма командасы. Міне сіз күлдігіз, олқышладығыз, әбиталар башқұртша сөйлештілер, достар. Біз барысын да оңладық. Олқышлар, тағын бір тапқыр, молодцы. Девам етебіз, Юмғақлы біздің бүгінгі фестивалімізні тәжірибелі тақымларының бірсі. Узған еліні алар финалда қатнаштылар. Нешенші орын яуладылар, істә түгіл, нешенші орын болысын финалда? 3 деп көрсәді. 3-ші орын яуладылар. Әйдегіз оларны қаршы алайық, қане артта отыралардың жонатарлары. Соба, сіз мұнда. Соба мұнда. Ақбар шарфлары білен келген бұғай, мұндан көрінмейін. Қаршы алығыз, тәжірибелі тоқым Собадан Сабалета! Біз өзіміздің шығышыбызны яқташыбызға бағышлайбыз. İşte barakan terezesini ulaşa Telefonun çıgarakan foto yazsın Eğer işinden tuysa virtalotka uludıra Enesine şaldıra gittik sabah Onlağansızdır indi, kim turunda siz bara? Hayırlı kеш. Өзім біле таныштырып өтейім әлі. Мен Алиса Макфуровна, әлі команданың жетекшісі. Бұл шығыш білен нәрсе айтырға тіледік. Әгер бұл шығыш яқташымызға ұшамаған екен, бұл балалар тарафынан импровизация. Тәмәріс, Агдиев айтмышлей. Нәрсе, киттік ме? Башлайық! Фая, шабағат. Көбігісің интернет шілтерінде міне мұндай видео көргені бардыр. Менің ойлауымша, егет кіші айына 500 мың сом ақша ішлерге тиеш. Көп ме? Құмашауламағыз, біз видео түсіреміз. Йо, тоқта, сөндіріп тұр. 500 мың ішлерге тиеш дейсің ме? Рахмет айт, ішмесе. $500,000. Ул бит 2 миллион. 500,000. Chevrolet Lachetti. 11-ші елғы. Серебристый түсті
литодискаларда. Слушай, 500 мың қазір ауылда әбилерде генә бар бит ул. Аларда қойдан пенсия 17 мың. Олар бит мошенникларға қояндар миллионнар тауып бирәләр. Ураза вакытында булган хәл. Ошағасын еткенде құяш баяды бейт! Ир балықтан қойды, ғайләдә булган хәл. Хатын, Әу, хатын, қорықмайсыңмы? нәрсә булды инде тагын? Әстәғәфирулла. Қойан ләктірдің мұны? Мен амындай ғана шелеге тұттым. Нәрсәгә дип үйгә алып кірдің аны? Соң мұндайны тауықлар ашамай бит инде. Сен хатırlыйсыңмы? Мен сеңа гел әйтәйем, әни ең келген вақытта. Біздің мойынға мініп атланды инде ол дейіп. Міне шушы була инде ол. Жүлер. Ярар. Тұзлап киптірем мен мұны. Икрасы бар мекансың? Күз алдығызға кетірігіз туйда. Балалар, біз инде сізні шын көңілден тойығыз білән құтлайбыз. Мене әтейгіз білән уйладық тағын сізге 100 мың сум ақша салабыз. Көп мә? 100 мың? Сіз бүтінігіз қойын ақша оласыз ұлай. Назуксыңын олмады заяға Оттачы ұңғычы тұдығычы толтачы сағычы yonadı Мандычы ұнда тұдычы бұды цәдуч бұды Ақырдан нәрсе айтасы келі. Biz Edaşar'ın festivaline lekkenimizge pek şolbuz. Şunday yemli yazgı günler, dışta жылы, kıyaş güle. Şunday matur komandalar kelgenler, matur ittirip kiyingenler. Bizge yılmayalar, kelip kuşaklıylar. Ничего sen ver. Бигерәк матур әйтеп күрсәттең син. Бурынга кызлар исе керә дигән сүзне. Ә хәзер кайфуем! Саба лето, әйдә безнең белән яңа сезонга аяк басабыз. Сез дә безгә алкышлагыз. Сезнең каршыгызда Саба районыннан Сабалетті КВН командасы иде! Сабалета! Саба! Шулай тіріп жюри әғзалары дұрыс ішлей алар уже. Басып түгі қоша башладылар, чүнки алар махсус бүлмеге кіріп, нәтижелерін ясарға тиіш. Қазір енді барлық тоқымларны шақырам сәхнеге. Тоқымлар, әйдегіз! Алқышлайбыз, қаршы оламыз. Жюри әғзаларын шақырам күшті алқыштар білән сәхнеге. Қаршы олығыр жюри әғзалары һәм Камил абый, әлбәтті, шулай ук. Микрофон берем. Башта бірнеше сөз әйтәсіздер инде. Иң яхшы мәзәк Рамил Агдиев. Юк, башта син сөйлә иде. Әйдәгез. Иң яхшы мәзәк номинациясын игълан итә Рамил Агдиев. Әйдә, Рамил. Әйе. Башта берничә сүз. Беренчедән зур рәхмәт әйтәсе килә барлык командаларга. Дуслар, кызлар, егетләр.
Алар бит инде мында бер атна. Алар Мираста, Зеленодольста бар шундый лагерь Мирас. Безнең яшьләр белән эшләр министрлыгы безгә лагерь бирде. Менә шунда яшәдек. Шунда безнең редакторлар белән Русланнар бик каты эш эшләделәр һәм менә монда күрсәттеләр. Менә шул хезмәтне сез күрдегез бүген. Менә зур рәхмәт командаларга. Һәм инде зур рәхмәт барлык сезне җибәргән җитәкчеләргә, барлык җибәргән районнарга, барлык институтларга зур рәхмәт, мәктәпләргә. Һәм Руслан, сиңа зур рәхмәт, минем истә, Һәм инде, иң яхшы мәзәк түгел. Фестивальнең ачылышы. Дуслар, быелның фестивальның ачылышы командасы ул Татфактан егетләр. Көчле алкышлар! Егетләр, сез бик текә чыгыш ясадыгыз. Котлыйбыз сезне көчле алкышлар белән. Юлла шулай иттереп, фестиваль ачышы. Татфактан яңа буын. Алкышлар яңа такымга. Менә ул. Дәвам итәбез киләсе номинация безнең иң шәп мәзәк. Һәм инде игълан итә Ленар Галаудинов. Ленар, әйдә. Иң яхшы мәзәкне ала безнең Яратам командасы Бахилла миниатюрасы белән. Казан дәүләт медицина көллиятеннән табиблар, булачак табиблар. Фикерләр молодцы. Ола берсә инде бу команда минемчә сезонга да лаеклы булырга тиештер. Молодцы. Көчле алкышлар, рәхмәт бик зур. Яратам һәм Ленар. Ленар, фотога төш алар белән. Истәлеккә фото ясарга кирәк. Әйдә, мин дә Кая карыйбыз? Әнә тегедә карарга иде. Рәхмәт, Ленар, рәхмәт, Яратам. Котлыйбыз сезне. Дәвам итәбез киләсе номинация иң шәп актриса. Команда бүләктә Айваз Садыров. Айваз, рәхмәт. Исәнмесез, кадерле юмор сөючеләр, шаярга яратучылар, шаярганны яратучылар. Ну, Агдиев молодец, конечно. Үзенең туган көнен шушындый зур итеп билгеләп үтергә булган. Әле карап торам, залның түбәләренә карыйм да түшәмнәренә әйтәм, в стиле античности ясарга булган үзенең туган көнендә. Шуннан да кадерле кунаклар, бүгенге матур юмор мәҗлесеннән мин аның кадәр күпне көтмәгән идем. Башта менә башланып китте әкрен генә. Бераз менә шиктергә яңа урын булганлыктан да бәлки шулай булгандыр. Яңа йөзләр. Шиктер мен әйтәм, бик килеп чыкмас ахырсы бу фестиваль дип. Инде бер ике команда менә темп биреп алды да, мен әйтәм, алда безне шәп уен көтә икән дип, шушы фикерне башында уйлап куйган идем, чыннан да шулай килеп чыкты. Һәм мин инде ничә ел буе жюри булып, ел сайын шундый бер фикердә торам. Мен әйтәм, тагын нәрсә белән гаҗәпләндерә алырлар командалар. Инде шаярмаган мәзәк калмады, шаярмаган инде ситуация калмады, бигрәк тә татарда. Ләкин менә быелгы сезон, быелгы фестиваль яңадан менә шушы татар юморын, татар КВН-ын, әйдә шаяртлыгысын, яңа дәрәҗәсен, яңа яссылыгын күрсәтте. Шуңа күрә барыгызга да зур рәхмәт, сез молодцы. Монда командалар беренче урын, икенче урын, гран-при кайсысын алсагыз да мөһим түгел. Менә кем хәзер безнең телдән әйтелә, шул уенга бара. Бу иң мөһиме. Иң мөһиме безнең хәзер сезон, иң мөһиме уен. Димәк, иң яхшы актриса, иң яхшы актриса. Монда гомумән алганда бу сорау иң күп бәхәскә тартылды. Без инде Ленар белән шут талашмадык бу өлкәдә. Чөнки без кызлар мәсьәләсендә специалистлар шулай ук. Шуңа күрә без ике актрисаны билгеләргә булдык. Ике актриса. Ике актриса. Керәшеннәр Лия Морис, Әтнә Камилә. Камилә, Әтнә, Лия Морис. Дуслар, әйтәп үтәсем килә һәрбер номинация акчалата бүләк белән. Еще бүләк белән әйме? Безнең фестиваль ачылышы 5000 сум алды, яулады бер команда. Иң яхшы мәзәк Яратам 5000 һәм иң яхшы актриса 5000-ны икегә бүләләр. Монда диплом икәү, статуэтка берәү генә, шуңа күрә мин хатынга алып кайтам. Иң яхшы актриса ул минем өчен. Гафу итегез. Мәгез, әйдәгез бүлешә, әйдәгез булай. Так.
Конкурс башланды. Бәйте бит сен алып баручы. Кім сайлы? Мұның кімгедір берге керек? Актив сайлымы? Тағын бір нәрсесіз? Олай сайдағыз әтнәге береміз. Лия мұнда, бұл тирәдеген алып келіп берілер. Рахмет ексі, баласы қыздар. Фото. Рахмет Айбас. Әйдеп, микрофоныңны бир. Келесі номинация «Иң шәп актер» Зәйнәп Фәрхетдинова. Барыңызға да қайырлы кеш. Олысы да, кешесі де, қызлары да, егітлері де шының қадарлығынық әзірленгенлер. Шының қадарлы рахат болды. Бірінші келіп кірген бірінші номердан, ұқтыңлай башлаған бірінші номердан шының қадарлық әзірлік барлығы. Хәм яңа юмор, шының қай ескетмәлі сойлап алынған юмор көңілге өтіп кірді. Бик көңілді болды. Һәм әлбәттә рәхәт булды сезне карауы. Беренчедән, һәм әйтеп үзәсем килә, актрисаны сайладылар, актрисаларны. Беренче урынны алган актер, иң яхшы актер, ул булачак Sigma Boy. Sigma Boy. Аның исеме Камил. Зур уңышлар сиңа, Камил. Исегездә калдырыгыз, Камил. Менә ул чыннан да Sigma Boy. Әйдәгез, бергә. Бу малай янында фотога төшәргә кирәк. Әйтеп, беләсезме, тагын сез күрмәдегез, монда бит тәмәрес булды, разминка булды сез киткән чакта. Ул монда тоже мощно вообще. Җаваплар бирде. Чыннан әйтәм бит, бейме? Молодец, малай. Камил. Рәхмәт Зәйнәп апа, дәвам итәбез. Киләсе номинация. Номинация дип әйтим инде, актер шулай 5000 акча яулады. Хәзер без күчәбез. 5000, прикинь. Игә алып кайтасың. Прикинь. Гран-при алсак, телефон аласыз? Марат Клубниковға зряга ғана ұшатмағанлар екен мұны. Так, срочно меняйте мында. Бұларға ақша керек телефонға, вы что? Специально что ли это делаете? Так, көшәбіз. Үшінші урын 10 000 сум. Шулай ук 10 000 сум. Үшінші урын Ленар Галяудинов. Ленар, әйдә, иғлан ет, пожалуйста. Инде өзім деген командада болғанда ең жетіні ежултығы жюри ұзақ сөйлешіп тұрға, үшті қошын орыннан білгілейлер екен тәй көтіп тұру. Шоң көре ұзақ сөйлеп тұрмайым. Үшінші орын, Шеримшан, біздікілер! Шулай иттереп, ярым форматта ясаган тоқымларның бірісі әлігіне үшінші урын яулады һәм Шеримшанға 10 000 алып киде. Мен аларны, кстати, кулис артында күрдім. Аларның 4-нче уенчысы гырт, "Нигә кайтсам буламы?" Гырт, "Кайт, акча яуласак, өчебезгә бүләбез" диделәр. Мишәрләр. Хитрый ход. Алкышлар безнекеләр. Зур рәхмәт. Икенче урын һәм шулай 10 000 акчалата бүләк Айваз Садыров. Рәхим ит. Менә Ленар әйтә, мен де кыска әйтәм дә, ярый әле мин кыска сөйлим һәр вакытта да. Икенче урын 10 000 сум. Зыян гына. Бу безнең Аграрный университеттан яңа такым. Аграр университет, алкышлар! Икенче урын 10 000. 10 000-гә общежитиедә ул бит бер ай яшәп була. Бүтән этаж. Оның дипломы ғана қаран инде. Тәу. Егеттер молодцы. Қызлар, шулай ук. Аграрный бренд, шушы брендны тута беләсез. Рәхмәт. Так, ярый зыян гына, зур рәхмәт. Интрига. Хәзер интрига инде барыбыз да аңлыйбыз. Беренче урын, аннан соң гран-при. Беренче урынны игълан итә Зәйнәп апа. Зәйнәп Фәрхетдинова, каршы алыгыз.
Барсы да матур. Молодцы. Бірінші орын Сабалета. 10 000 сом! Бірінші орын Сабалета, Соба! Байлар саласында. Рәхмәт, Зейнеп апа, рәхмәт, құтлыйбыз, Соба! Һәм инде бірінші гран-при 50 000 сом иғлан итә қаршы алыгыз Нагаев Камил Әсәтұлы. Камил абый! Тамыр қат қайырлы кеш, шыннан бек шатланып отырабыз. Барызда матур етіп, татарша сейіз, башқұртта татарша седі, башқұртша татарша. Шыннан, міне білесіз ме, шатланып отырасың, біздің шушылай яшьләр, балалар, мен шулай матур сөйләгәч шыннан шатланып отырасың. Менә Камил, мен тоже Камил, вообще молодец. Білесіз ме, иң ауыры нәрсе менә мұнда. Мұнда бүтініз уйлап отырдың иң ауыры теге уйнаушыларға деп уйлап отыралар инде. Әмма ләкин иң ауыры жюриге менә бүген, шыннан әйтәм, жюриде кемнәр анда жюри состав, миңа ничә мәртәбә жюриде буласыз дип сорагач, мин һәр вакыт теге каршы киләм, әйтәм, мин жюриде булмыйм. Так что мин жюри составында түгел, мин әйтүче генә, мин кунак кеше, шунда әйтәм. И шатланып игълан итәм, гран-при җыелма башкорт командасына. Башкортстан җыелма командасы. Котлыйм егетләр, молодцы. Димәк, 50 000 Башкортстанга китә. Бу получается международный перевод. Ну, егетләр, моның өчен плей-оффта Акбар җиңәргә тиеш Салават Юлаевны, ярыймы? О, әйдәгез. Тагын тапкыр котлыйбыз. Рәхмәт, Камил абый, рәхмәт. Әйтеме, менә башкортлар әйтте. Без ике туган халык, безгә менә шундый дуслыкны, туган һәрвакыт саклап тора кирәк. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Камил абый. Рәхмәт жюри әгъзаларына, Зейнеп апа, Айваз, Рамил, Ленар. Шушының белән, дуслар, бүгенге фестивалебез тәмам нәтиҗәләр әзер. Барлык такымнарны котлыйбыз, барлык районнарга зур рәхмәт әйтәбез. Барлык килгән җанатарларга алкышлар бирәбез. Барлык телевизор караучылар, интернетта караган кешеләр, гомумән барлык татар юморын сөйгән кешеләргә зур рәхмәт. Шушының белән бүгенге фестиваль тәмам, сезонда күрешербез. Сау булыгыз! Әйдә шаяртны карагыз, татарча сөйләшегез. Әйдәгез бергә. Татарстан сине. Әйе, үзем белән. Фотограф Фаясин, әнә, юк анда түгел. Сине Татарстан, алтаңнарың өчен яратам. Күкрәп, яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Кушылыгыз әйдә бергә. Күкрәп, яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Фотограф Синхоя, фотограф! Яратам. Фотограф! Әйдә,